Тавышына кыртык йыкламас беркемдә, астында күршеләр гафу итте гезия. Сөйләштек мәхәббәт турында төн буе. Бу минем яшьлегем, бу минем яшьлегем. Тавышына кыртык йыкламас беркемдә, астында күршеләр гафу итте гезия. Сөйләштек мәхәббәт турында төн буе. Бу минем яшьлегем, бу минем яшьлегем. Мин беләм һич йыкламабыз без төнлә. Йолдызларга иртәнгә кадәр карарбыз. Учагым һәм кулларым җылы бирә. Ышкыннар кебек без һавада очабыз. Сыйпый битемне җилләр, кояш ефәккә бата. Кем калды минем белән шул арауга гел бара. Көчле кебек күренсәм, моңсу төшкән арада. Мин дусларымны җыям янадан. Тавышына кыртык йыкламас беркемдә, астында күршеләр гафу итте гезия. Сөйләштек мәхәббәт турында төн буе. Бу минем яшьлегем, бу минем яшьлегем. Тавышына кыртык йыкламас беркемдә, астында күршеләр гафу итте гезия. Сөйләштек мәхәббәт турында төн буе. Бу минем яшьлегем, бу минем яшьлегем. Бу көйне монда һәркем белә, һәм аны мин янадан куям. Мотор бәрә, алга барым, үзәктә бар дусларым җыелган. Син катырак куй, ач тәрәзән, бөтен яктан мин добро ишетәм. Ике малай, берничә кыз, гомергә без бер юлдан барабыз. Ике пак тотыннар өскәшеп китте, мин сине үбәм, син үбәсең мине. Килче яныма, ишеген ябып кер. Минем көз-көзгә күрешәсем килде, дивар аркылы басулый. Йыкламыйбыз без, шәһәр йыклый. Мин белән бәрабәр вакытыбыз тормый. Бир сүз миңа дускай, моңламыйча яшәргә. Иртән уянып елмай, тешемә кереп төнлә. Очрашуны көтәрмен, сине искә төшереп. Әйдә бер күңел ачык, бу соңгы тапкыр кебек. Тавышына кыртык йыкламас беркемдә, астында күршеләр гафу итте гезия. Сөйләштек мәхәббәт турында төн буе. Бу минем яшьлегем, бу минем яшьлегем. Тавышына кыртык йыкламас беркемдә, астында күршеләр гафу итте гезия. Сөйләштек мәхәббәт турында төн буе. Бу минем яшьлегем, бу минем яшьлегем. Тавышына кыртык йыкламас беркемдә, астында күршеләр гафу итте гезия. Сөйләштек мәхәббәт турында төн буе. Бу минем яшьлегем, бу минем яшьлегем. Тавышына кыртык йыкламас беркемдә, астында күршеләр гафу итте гезия. Сөйләштек мәхәббәт турында төн буе. Бу минем яшьлегем, бу минем яшьлегем. Тавышына кыртык йыкламас беркемдә, астында күршеләр гафу итте гезия. Сөйләштек мәхәббәт турында төн буе. Бу минем яшьлегем, бу минем яшьлегем.